мәдәният учагы ачылу тантанасына җыелдык. Күптән көтелгән вакыйга бу. Бу шатлыклы вакыйганы авылыбызның балалардан алып, өлкән кешеләренә кадәр зур түземсезлек белән көттеләр. Рөхсәт итегез сезне барчагызны да шушы тантаналы вакыйга белән кайнар Сәлам котларга. алейкум рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, җәмәгать! Сезгә барыгызга да Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Бүген минем туган авылымда шатлыклы көннәрнең берсе. Ул да булса, менә авылыбызда яңа мәдәният йорты ачыла. Яңа дип аерым басым басым ясап әйтәсем килә, авылыбызда мәдәният йортлы бар иде инде. Менә мин белә белгәннән бирле авылыбыз мәдәният йортсыз, ягъни клубсыз тормады. Ул бик күп гомерләр иткән клублары да булды. Инде аның иң беренчесе, һәрберебезгә билгеле булганча, татар авылларында булган мәчетләрдә клублар оештырылды. Ул клуб булып гомер итте. Вакыты җиткәч, Аллаһ Тәгалә ул клубны юкка чыгарды. Күрше-тирә йортларга зыян килмичә генә, ул нигезендә утырып янып бетте дә, яңадан тиз генә арада яңадан клуб эшләп куйдык. Ул да клуб булды. Озак еллар эшләдек. Мин үзем дә ике елдан артыграк авылыбызның клубында клуб мөдире булып эшләргә туры килде миңа армиядән кайтканнан соң. Шулай итеп, менә бүген шатлыклы көн. Барыгызны да бүгенге шушы зур шатлык белән тәбрик итәм. Аллаһ Субхана ва Тәгалә һәммәбезгә дә саулыклар биреп, исәнлектә шушы клубларда килеп, концерт, спектакльләр карарга насыйп итсә иде. Клуб һәрвакыт ачык булса иде. Әйдә хуш киләсез, түрдән үтегез, Милли тантанадан авыз итегез, Милли тантанадан авыз итегез. Мәдәният туена кыстырды бәлеш, Өчпочмак пәрәмәч, кабартма өлеш, Өчпочмак пәрәмәч, кабартма өлеш. Эх, ашлары, ашлары, Татар халык ашлары, Тукаебыз әйтмешли, Эх, милли ризыклары. Эх, ашлары, ашлары, Татар халык. Каршылый безне яңа бина, авыл халкы өчен төзелгән. Көлеп тора барлык тирә-як, кояш нурларына күмелгән. Сәгать сукты, вакыт җитте, ал тасманы кисегез. Бу бинабыз сезне көтә! Әйдә, рәхим ит! Күз алдымда саклана, әй авылым исемнәр, кемнәр куйган чиратнай, бала чакны эзләп йөри, хыялым ярсу атай. Яшьлегем эзләрен саклый, чиратнай уртан-уртан, күңелемдә Гел уемда нигезем туган йортым. Күңелемдә гел уемда нигезем туган йортым. Нигезем туган йортым. Спорт, мәгариф, медицина биналарын үз эченә алган мәһабәт биналар төзү елдан-ел арта бара. Районыбызда төзелеп, файдалануга тапшырылган мәдәният йортлары, авыл клублары халкыбызга игелекле хезмәт күрсәтә. Соңгы берничә ел эчендә безнең авылыбыз да күпкә үзгәрде, матурланып, киңәеп китте. Ямь өстенә ямь өстәп, авылыбызның юллары да яңартылды. Һәм инде менә күптән көтелгән вакыйга, авыл клубы сафка басты. Әйдәгез шушы урында гөрләтеп бер кул чабыйк әле. Әлеге мәһабәт бина һәрвакыт игелекле хезмәт итеп, мәдәният учагы һәрвакыт авыл халкын үзенә тартып торсын иде. Һәм шушы яңадан бинада яңадан-яңа матур чаралар үтеп, мәдәни учакның эше гөрләп барсын иде. Һәм инде менә шушы бинаны сафка бастыруда зур тырышлык күрсәткән җитәкчеләребезгә кайнар рәхмәтебезне җиткерәбез. Бүгенге тантанада катнашалар. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов. Казаннан килгән, Казаннан килгән кунагыбыз Татмелиорация ОАО Трастовая компаниясе генераль директоры Сөнгатуллин Рөстәм Хисбулла улы. ООО Саба ПМК мелиорация директоры Габдрахманов Расил Васил улы. Саба муниципаль районы мәдәният бүлеге начальнигы Загидуллин Рөстәм Фидәел улы. Ә хәзер, хөрмәтле җитәкчеләребез, сезне сәхнә түренә чакырабыз. Рәхим итегез. Бу безнең республикабызда 50 дән артык төрле программалар. Шул программаның берсе бәләкәй авылларда мәктәпләрен, мәдәният йортларын яңарту, ремонтлау. Ә менә безнең районыбызда быел инде шушы авылда эшләнде. Дөресен әйтергә кирәк, без күп еллар сорап килдек. Һәм инде хыялларыбыз тормышка ашты. Булган бинаның игелеген күрергә язсын. Һәм инде актив катнашырга, бинаның игелеге булып, инде киләчәк буыннарыбызны үзебезнең гореф-гадәтләргә өйрәтеп, Инде шул ук вакытта культура гына түгел, без инде менә өстәл уены, бильярд, андый яклар безнең әле монда бильярд кайтып җитмәде, алар бер санса булыр. Район буенча безнең ул уен бик каты бара. Шахмат, шашки. Ә инде җыю, бию, ул инде безнең казану, Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Беренче Куелган мәсьәләләр бөтенесе чишелгән. Нәфсе һәрвакытны бар, ул булырга тиеш. Һәм инде моңарчы нинди хыялларыбыз бар, бөтенесе тормышка ашып бара. Сезгә бөтенегезгә дә исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Ну и әле минем тагын әйтәсем килә, безнең иң кадерле көн иртәгә, Әниләр көне. Шуның өчен, хөрмәтле әниләр, сезне чын күңелдән Зур бәйрәмегез белән, көн дә бәйрәм булсын, көн дә сезне тәбрикләсеннәр һәм инде сезне белән куанып, матур итеп яшәргә язсын. Авылга авыл каршы уйнау, ә шул ук вакытта урамга урам каршы уйнау башланачак. Менә шуның өчен аның өчен әзерләнергә кирәк, аның өчен уйнарга кирәк. Хәрәкәттә булыгыз, Хәрәкәттә булсагыз, исән-сау буласыз. Хөрмәтле Рәис Нургалиевич, Рөстәм Хизбуллович, хөрмәтле Нырты халкы, килгән кунаклар, менә шундый матур бина ачылып бара. Без инде менә Саба ПМК мелиорация коллективы Саба районында байтак кына эшләр башкарабыз. Аның күбесенчә җир белән бәйле. Елгалар, күлләр. Ну, менә монысы яңа направление, монысы инде мәдәният направлениесе. Әле өйләргәнсез икән. Бу беренче минадыр синең? Беренче мина. Менә ничек? Рәис Нурманович, бик зур рәхмәт шундый ышаныч белдергән өчен. Инде без үзебезнең яктан ничек максимум ничек әйбәт булсын дип тырыштык. Сез инде менә мин Электән дә хәтерлим, сезнең бер сорау биргәнегез бар, объектка килгәчтен, үзеңә ошыймы бу дип. Чынлап та үземә дә ошый, халыкка да ошый дип уйлыйм, үзебезнең эшләгән кешеләргә дә бик ошый, игелеген күреп, файдаланырга язсын. Кешеләр күп булып торсын. Хәзер бөтен нәрсә документтан теркәлеп барырга тиеш. Кечкенә генә бүләк. Менә два в одном принтер, ксерокс файдаланырга язсын. Мин күбрәк хәзер электронныйга күчәргә куштым. Печатьләп каягыз әрәм итмәскә куштым. Моның черниласы бик кыйбат тора. Зур рәхмәт. Төн Алла бирсә, эшләрбез дип ышандырып калабыз инде. Кирәк, көндез генә эшләгез. Мәдәният хезмәткәрләре шул төнлә эшли икән инде, шуңа йоклыйм инде безнең. Зур рәхмәт сезгә. Без ышанычыгызны акларбыз дип ышандырабыз.